Үзләштерүселәр һәм диалект буенча башкорт теленә диктант язу акцияһы оештырыла. Һәм һез дә ошо акцияларда катнашасыз. Бик зур рәхмәт. Тимәк, туган телебезгә битараф түгелһегез, уның үсүенә, киләсәгенә, тимәк, ыңгай караштасыз. Шулай итеп, диктантты язуды башлап җибәрәйек. Бүген безгә Рәми Гариповтың "Уйланулар" дип аталган тексты җибәрелгән. 222 һүздән тора. Ең һәлганып эшкә тотынабыз. Тәүдә текстты укып сыгайым. Таудан таш атмас дигәндәр борынгылар. Уралыбыз башкорт иленең асыл таштары. Башкорт әдәби теле уның бөтә һөйләштәре менән байырга тиеш. Безнең өлешкә әдәби телебезне үстерү, байыту, уны иң нык эшләнгән әдәби телләр рәтенә куйу бурысы төшкән. Телебезгә изгеләрнең изгеһе итеп карарга тиешбез. Тел халыктың иң бөек байлыгы. Һәр халыкта ла үз теле изге, кадерле һәм матур. Киләсәктәге күп милләтле мәдәният өчен телләр кәртә була алмай. Рухи хазина сыганагы гына буласак. Киләсәк буындар үзләренә эсперанто телеме, башка телме кирәклеген үзләре хәл итәрләр. Улар бездән байтак акыллырак булырлар. Теләһә Ер шарында, теләһә Айга, теләһә башка планетага йыелып, халыкара кәңәшмә үткәрерләр. Ердә иң гадел, иң кешелекле, иң камил, иң бай җәмгыять төзү, уның горур, матур, бөтә яктан азат кешеһен тәрбияләү хакында уйлашайык. Был хакта бөтә телдәрдә дә уйларга мөмкин. Ер шарының именлеге хакында уйлайык. Ул юкка сыкка, бер телдә кирәк булмас. Еребезне гөлдәй итү хакында уйлайык. Һәр телдә дә буны аңларлар. Явызлык, гаделһезлек, хугыш теле генә булмаган дөньяла. Кеше хикәтәле һәм катмарлы тарих юлында иң көчле коралы булган тылсымлы телен яратып, рухының иң югары казанышын, үзенең аерылмас юлдашын, иң тәэсирле сәнгатен, күз сәнгатен бар иткән. Һәм әле дә ул яңа кешенең рухи дөньяһын корышып, халыктарның бер-береһенә зиһен хазинаһын, күңел күркәмлеген асып, уларны бер-береһенә якынайтып, туганлаштырып, һәммә телдә яшәй, үсә, байга бара. Һәр халыктың теле яшәй икән, уның ошо күз сәнгате лә яшәясәк. Сыкха бер телдә кирәк булмас. Һәр халыктың теле яшәй икән, уның ошо күз сәнгате лә яшәясәк. Тикшерәбез. Һәр халыктың теле яшәй икән, уның ошо күз сәнгате лә яшәясәк.